Yaşlar! Keyifler şapmı? Endi shunlab da hozir jangning raqatini seza boshlagansizdor deb o'ylaymiz. Chunki sessiya tamom. Ey do'stlar, ham biz sizga ko'ngilli, motor, aktiv yollar tilab qolamiz. Jangning ikkinchi o'yin Ham Yangi asr kanalida yoshlar to'xtalishini boshlab jibaramiz. Ura! Men sensiz birgamiz. Yoshlar, do'stlar, 27-iyun Ussada biz Tatarston, Rossiya, dunyo yoshlarini chin ko'ngildan aligi bayram bilan qutlaymiz. Eng birinchilardan bo'lib yoshlarni prezidentimiz Rustam Minnixanov qutladi. U o'zining Instagram betida yoshlarga bag'ishlangan video o'rnashtirdi. Быть молодым – это значит быть первым. Быть смелым и открытым для всего нового. Быть увлеченным и идти навстречу дню с горящими глазами. И каждый день двигаться вперед, к своей мечте. Несмотря на трудности и невзгоды. Любить жизнь, радоваться. Открывать мир для себя и вдохновлять в нем других. Быть молодым – это значит жить ярко, жить по-настоящему. Yoshlar to'xtalishi uchun bu ayiruvchi zo'r bayram, chunki 27-iyun topshiruvimizga 16 yoshda. Endi oldin qaytganimizcha o'g'limda qatnashgan voqealarga bek boy bo'ldim. Tataristonda yoshlar ishlari ham sport ministrligi bo'lindi. Ham hozirgi vaqtda yoshlar ishlari bo'yicha ministr etib Domir Fattahov belgilandi. Biz esa Tataristonning oldingi yoshlari bilan tanishuvimizni davom etamiz, ham oldingi to'xtalish olg'arish. Чтобы девчонки скинули, ну и чтобы тело пришло в форму, подтянуться и прежде всего отдохнуть. Росмолодежь егетнең идеясын һәм проектын хуплап ала. Шуңа да бүгенге көндә Яшел фитнес Россиянең 27 шәһәрендә оештырыла. У нас, например, есть филиал в Республике Белоруссия, город Кобрин. То есть это первый наш международный филиал. Когда я был на фестивале молодежи в Сочи, мы общались там и с Бахрейном, и с Канадой, и с Дубаями, и был интерес со стороны их там Министерство молодежи в сторону того, что давайте этот проект развивать также и у нас. Поэтому, я думаю, 2019 год все шансы запуститься и за рубежом, и выйти на более крупные города. Поэтому таким образом хотим еще больше развивать. Плюс, кстати, в этом году запустили такое мобильное приложение, называется Zelfie. В нем можно смотреть любую тренировку зеленого фитнеса, искать, регистрироваться, приходить на мероприятия, отмечаться, получать баллы и впоследствии менять их на подарки.
То есть такой сервис мероприятий, который удобен. Там, если не погода, например, мы отправили всем ребятам о том, что дождь, ребят, тренировка отменяется. Им пришло быстрое уведомление. То есть это не создает каких-то трудностей, и сервис облегчает работу как организаторам, так и самим участникам посещения их тренировок. Яшел фитнес җәй азагына кадәр дәвам итәчәк, шуңа күрә ашыга төшәсем. Яшел фитнес Кардо федераль премиясенә, шулай ук Татарстанның иң яхшы социаль проекты дип табыла. Яшел фитнес авторы турында озаклап сөйләргә була. 23 яшендә Мурат проектын федераль дәрәҗәгә күтәрә. Казан химия технология университетында инженер, федераль университетта маркетолог белемен ала. Стемда катнашырга, спорт белән шөгыльләнергә дә вакыт таба Мурат. Мы открыли недавно некоммерческую организацию, называется «Корпорация активной молодежи», в рамках которой у нас есть ряд проектов, в том числе вот и «Зеленый фитнес» при Корпорации активной молодежи, «Зелфи», там «Самая активная школа» и другие проекты, которые мы сейчас собираемся тоже развивать. У нас скоро филиал в Челнах запускается, этой некоммерческой организации. Будем лоббировать идеи социального предпринимательства и показывать, что можно реализовать какую-то социальную идею и ее монетизировать для того, чтобы она развивалась в дальнейшем. Что касается лично меня, мы с моим товарищем Камилем Бахтеевым поставили такие 12 целей до конца этого года, чисто касательно наших каких-то амбиций, там, например, масштабировать свою деятельность, сесть на шпагат, пройти триатлон, там, побывать в другом городе без денег. Ну, то есть какие-то такие интересные и безумные идеи, которые нам хотелось бы реализовать, прыгнуть с парашюта также. И это, так скажем, тем самым продвигаем идею ритма жизни в темпе, мы его назвали. То есть есть хэштег в темпе, человек, который ставит себе цели, ставит четкий дедлайн, придумывает себе наказание какое-то, которое он будет выполнять в случае, если не достигнет целей, он находится в темпе. И вот мы эту идею сейчас тоже продвигаем. Без һәр вакытта үзебезнең геройларыбыздан яшьләр тукталышын караучыларга теләкләр сорыйбыз. Синең нинди теләкләрең бар аларга? Молодежи я желаю с оптимизмом смотреть на любую ситуацию, которая происходит в нашей жизни. И никогда не зажиматься ни в какие рамки, потому что, когда ставим рамки, немножко сложновато мыслить масштабно. Поэтому предлагаю убирать все рамки и настроиться на оптимизм. Всем энергии и будьте в темпе. Менә шулай, дуслар, кемнәрдер 11 ел дәвамында җавапсыз мәхәббәт белән сөйгән партадаш кызлары яисә егетләре белән саубулаша. Әйе, чыгарылыш кичәсе дия көтәбез һәм 11 ел сизелми дә узып китә. 28 июнь көне Рәсәйнең күп кенә мәктәпләре чыгарылыш кичәләрен уздырды. Ә инде 29 июнь көнне үк безнең абитуриентларыбыз кулларына аттестат тотып, кабул итү комиссиясенә юл таптады. Абитуриентлар өчен иң кызу көннәр башланды. Аттестат тотып, бер югары уку йортыннан икенчесенә йөгерү. Иртәрәк булса да, иртәрәк, наверное, түзеп торып булмый иде. Эш пыша, Аллага тапшырдык, документларны бирдек. Инде хәзер көтеп торабыз результатларын ничек булыр дип. Кайсы факультетка укырга кергә планлаштырасың? Информационная система и технология. На крылья. Кешең җитәрлек дип уйлыйсыңмы? Белмим, шулай, башкалар ничек бирделәр. Шуны карагыз. Башкалар түбәнрәк биргән булса ярар. Әлегә балалар турында сөйләргә иртәрәк. Быел республика югары уку йортларына 16531 бюджет урын каралган. Бу узган елдан 5%-ка күбрәк дигән сүз. Иң күп бюджет урыннар елдагыча Казан федераль университетында. Әлеге уку йортында 5392 студент бушлай белем алачак. Промышленность энергетика направление сайладым. Мен әле планирую магистратурага керергә, бакалавриаттан соң. Укумны дәвам итәргә телим. Кайсы юнәлешне сайлаган очракта бюджет урыннарга эләгү мөмкинлеге күбрәк соң дигән сорауга җавап бар. Педагогика юнәлешендә. Сине күргәч, тик торганнан башым әйләнә башлый. Син шундый ягымлы, айдан төшкән Зөһрә йолдызы кебек. Үзлә менә шулай танышсам буламы? Бик дөрес эшләгәнсең, Ваня. Төрле вариантлар әзерләп куйып, чөнки беренче кыз белән танышып барып чыкмаса, икенче кыз янына барып карыйласың.
Мин татар кызы белән танышырга җыенам, дөресрәге татар кызы бәйгесендә катнашучы кызлар белән. 20 июнь көне әлеге чараның Татарстан буенча финалы узды. Жюри әгъзалары Татарстанның иң шибәр татар кызын сайлап алды. Татар кызы ул шундый бик горур исем беренчедән. Татар кызы әйтәләр бит башта татар кызын ишетәләр, аннары күрәләр дип. Татар кызы беренчедән ул матур итеп сөйләшә белергә тиеш, ягымлы булырга тиеш. Анардан нур балкып торырга тиеш. Ул бөтен кешегә яхшылык кына өләшергә тиеш. Шуның шулай ук ул акыллы булырга тиеш, шибәр булырга тиеш. Мин үзем медицинский университетта укыйм. Минем һөнәрем белән бу бөтенләй бәйле түгел, ләкин үземә ниндидер яңалык ачу, шәхес буларак үсү минем өчен ул бик зур яңа баскыч булды тормышымда. Шуңа күрә бәлки әле алга таба да шундый конкурсларда катнашырга теләгем булыр. Халкым белән бик нык горурланам, чөнки минем әтиәнием, дәвәниләрем мине кичкенәдән үк милләтне, телне, үзебезнең татар рухын сакларга кичкенәдән үк өйрәттеләр. Шуңа күрә үземнең халкымны бик нык хөрмәт итәм һәм яратам. Дуслар, гүзәлгә күпме генә сүз катып карасам да барып чыкмады. Менә шундый безнең татар кызлары горур һәм бик тә шибәр. Сине чын күңелдән, җиңүң белән котлыйбыз. Катнашуга сине нәрсә тәрде? Мин бу татар кызы 2018 баштан ук күзәтеп йөрдем. Монда бик нык катнашасым килде. Әмма шул ук вакытта әз генә куркытты да, чөнки мин профессионал яктан сәнгатькә бик якын кеше түгел. Мин Центр агрохимической службы Татарскида бухгалтер булып эшлим. Әзрәк куркытты да, ләкин Аллага шөкер, мин сынатмадым дип әйтәсем килә. Көндәшлек сизелдеме арагызда? Гомумән ул сүз бу бәйгегә туры килми, чөнки татар кызлары алар көндәшләр була алмыйлар. Чөнки безнең тел берләштерә, шуңа күрә көндәшлек сизелмәде. Бер-берегезгә ярдәм итегез. Әйе, без бер-беребезгә ярдәм итеп, шушы конкурста катнашканда кайсыдыр кыз җырчы, инде профессиональ дәрәҗәдә, ике кыз Саба кызы, Орша кызы, алар бию буенча безне нәкъ менә шул бию җыр буенча сынап карадылар һәм алар үзләренең белгән секретларын дип әйтик инде безгә дә җиткерделәр. Кызлар, әйдәгез болайрак итсәк матурак була дип безгә өйрәттеләр. Оештыру дәрәҗәсе көчле булдымы? Республика күләм булгач, әлбәттә оештыру дәрәҗәсе көчле булды. Безнең белән режиссерлар, чын уже актерлар эшләде. Безнең режиссер Илдар Хайруллин булды. Фәнни Җиһаншат да шулай ук репетицияларга килеп өйрәтеп, тел буенча, тел өстендә бик каты эшләдек инде. Нинди этаплар уздыгыз сез? Конкурста иң беренче үзең турында сөйләү булды. Визитка дип атыйбыз инде без аны. Монда без 2 минут ярым эчендә үзебезнең нәрсәгә сәләтле икәнебезне, кайсы яктан икәнебезне ачып бирергә тиеш идек. Икенче бирем булды ул безнең биюләр. Без Казан бию ансамбле белән берлектә төрле татар кызларының, татар милләтенең биюләрен биедек. Миңа мисал өчен Кырым татарлары бию биргә насыйп булды. Шул биремне үтәдеңме син? Әйе, бик теләп, бик миңа үземә дә ачыш булды инде. Кырым биюдә өйрәнеп калдым. Аннан соң шулай ук жюрилар сораулар бирделәр. Төрле өлкәдән булган сорауларга җавап бирдек. Аннары чемпионат булгач берничектә буны читтә калдырып булмый иде. Без туплар белән бию биедек. Спортивный стильдә дип әйтик инде. 6 октябрь көнне татар кызы бәйгесенең финалы узачак. Гүзәл, менә син Татарстан икенче тапкыр җиңү яулар дип ышанасыңмы? Алла бирсә яулаячак. Чөнки мин катнашам.
Güzel, singha final өлешендә бик зур уңышлар телибез, ә безнең тапшыруыбыз Илһам Лайф сәхифәсе белән дәвам итә. Ултын гына паркка килеп утыра да, агач яфракларының бер-берсе белән серләшүен тыңларга ярата. Ә күңелендә яңа җырның сүзләре языла бара. Болындагы чәчкәләрнең исләрен иснәр идем, җырларым бар, моңнарым бар, булмаса нишләр идем. Җырларым бар, моңнарым бар, булмаса нишләр идем. Мин инде үзем Түбән Кама шәһәрендә туып үстем. Җырга, моңга мин кичкенәдән гашык идем. 3 яшьтән инде мин җырлый башладым. Үземә шундый максат куйдым, киләчәк тормышымны иҗат белән бәйләргә дип. Кәем узатып кала, кулым әткәй кулында, саклый күр мине Ходаем бу караңгы юлымда, саклый күр мине Ходаем. Иң мөһиме күңел күзе күрсен дияргә ярата Альбина Абрамова. Хәзерге вакытта мин Казан шәһәрендә Мәдәният һәм сәнгать институтында белем алам, Венера Ганиева классында. Чыннан да мин Венера хатныга бик тә зур рәхмәтлемен, чөнки ул мине үзенең канат астына алып, һәм инде үзенең дәресләрен, үзенең киңәшләрен биреп, үзенең белемнәрен, үзенең күңел җылысын миңа биргәне өчен, гомумән аның изге күңеле өчен, аның киң күңеллелеге, олы йөрәге өчен бик тә зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Репертуарны сайлаган вакытта Альбина иң беренче чиратта җырның сүзләренә игътибар итә. Җыр иҗат иткәндә, җырның сүзләрен иҗат иткәндә ул инде башта әлбәттә картиналар тудырасың күз алдыңда, һәм инде әлеге картиналардан илһамланып, шул образ буенча инде иҗат итә башлыйсың. Сәхнәгә чыкканда дулкынлануны ничек басасың дигән сорауга Альбина: Дулкынлану һәм курку ул икесе ике төрле әйбер. Әгәр дә кеше курка икән, сәхнәгә чыкканчы, үзенең чыгышы башланганчы ул куркып тора икән, димәк, ул үзенең имтиханын тамашачы алдында бирергә әзер түгел дигән сүз. Дулкынлану ул әлбәттә иң беренче чиратта иҗат кешесен үз-үзен җыярга ярдәм итә, фикерләрен тупларга, һәм инде гомумән дулкынлану булырга тиеш. Җәйнең матур көннәрендә Альбина Абрамованың өр-яңа җырына клип төшереләчәк. Сине уйлап дигән җырга төшереләчәк әлеге клип. Һәм инде Алла бирсә, мәхәббәт темасы. Мәхәббәт темасы һәм шул образда, шул рольдә булыр дип ышанабыз инде. Алла бирсә, клип дөнья күргәч, барысын да үзегез күрерсез. Алла бирсә, якын киләчәккә синең планнарың. Якын киләчәккә иҗади планнар. Әлбәттә, тормышымны, үземнең тормышымны иҗат белән бәйләргә, сәхнә белән бәйләргә дигән план белән, дигән максат белән янып яшим әлеге вакытта. Яңа җырлар иҗат итәргә, репертуар тупларга. Иң беренче чиратта шушы ирешкән уңышларым өчен әлбәттә әти-әниемә бик зур рәхмәтлемен. Гомумән мин аларга бик зур рәхмәтле, чөнки алар мине шушы дөньяга тудырган һәм инде минем шушы хыялларыма китереп җиткергән газиз, якын кешеләрем. Җәй дию белән иң беренче минем күз алдыма кояш һәм чәчәк килеп баса.
Ни өчен чәчәкләрме? Чөнки алар безне җәй көне генә үзләренең шундый матурлыклары белән сокландыра. Әләйсән минем белән ни өчендер килешми. Кунак белән танышу. Мин һөнәрем буенча бухгалтер, ләкин бүгенге көндә мин туйлар бизәү һәм оештыру белән шөгыльләнәм. Менә мин беләм, син чәчәкләр турында бик күп беләсең, әмма ләкин бүген безнең ни өчендер чәчәкләр түгел. Ни өчен алай? Хәзерге вакытта интерьерда бик еш кулланалар декоратив чәчәкләр, чөнки тере чәчәкләр бик тиз шиңәләр. Декоратив чәчәкләр хәзерге вакытта бик югары сыйфатлы һәм алар еллар буе сезнең интерьерны матурлатып бизәп торачаклар. Ләйсән, менә син үзеңнең шушы һөнәрне сайланга бер кайчан да үкенмәдеңме, үкенмәячәксеңме? Бүгенге көнгә юк, миңа бик ошый, бик кызык. Шөкерә, үкенмим һәм үкенмәячәктер дип уйлыйм. Менә синең эшеңдә шундый ниндә булса авырлыклар килеп чыкканы булдымы? Мәсәлән, анда чәчәкне алып килүчеләр сезгә анда дөрес вакытта алып килмәделәр яки чәчәкләр шиңделәр, шундый кызыклы моментлар булмадымы? Поставщиклар алып килмәделәр, була андый хәлләр, тере чәчәкләр белән эш иткәндә була шиңгәннәр юк иде, но поставщик вовремя алып килми, менә чыгабыз инде положениедан, эзлибез, табабыз безнең парларны, невесталарны һәм женихларны сөендерер өчен туй көнендә без бөтен хәлебездән килгәнне эшлибез. Ләйсән, менә синең шушы һөнәрең сиңа керем кертәме, яхшы керем кертәме? Әлегә мин бик зак шөгыльләнмим, 2 ел гына, но бераз булса да кереме бар, Ләйсән, мине үз һөнәреңә өйрәтәсең килмиме? Әлбәттә, өйрәтәсем килә. Менә минем өйрәнәсем килә. Менә нәрсәдән башлыйбыз иң башта? Без хәзер интерьер өчен бер матур композиция эшлибез. Аның өчен безгә кирәк матур вазочка, дип әйтим инде. Мондай түгәрәк основа. Бу нәрсә безнең? Дөрес әйткәндә, бу монтажный пена. Мин монтажный пена кулланам, чөнки бу бик удобный. Һәм мондай чәчәкләрне бик күп мәртәбә төрле композицияләр ясарга була бер основа белән. Без основаны вазага утыртып куябыз. Һәм бер совет, бер дә чәчәкләр белән, бу һөнәр белән шөгыльләнмәгән кешеләргә бер совет бирәм. Чәчәкләрне симметрично распределяйтергә кирәк. Алай осатрак була. Ул әле менә аның формасына, нинди формада булуына карар инде, әйе, без бүген классический түгәрәк формадагы, шарообразный формадагы композиция эшлибез. Мондай декоратив вазаларның ничек барлыкка килгәнен беләсеңме? Белмәсәң, тыңла. Иң беренче тапкыр гөлләрне безнең эрага кадәр 3000 ел элек борынгы Мисырда утырта башлаганнар. Һәм шул вакытта Мисыр халкы ясалма чәчәкләр ясап, үзләренең киемнәрен бизи башлый. Беренче чүлмәкләр кызыл балчыктан булган, һәм соңрак тагын 1000 елдан балчыктан булган чүлмәкләр фарфорга әйләнә башлый. Һәм шуны гына көтеп торган да инде безнең ясалма чәчәкләр. Алар фарфор чүлмәкләре белән дуслашып, иң бай гаиләләрнең өйләрен бизи башлаганнар. Ләйсән, менә безнең ваз букетыбыз инде әзер дисәк тә була, чөнки инде безнең чәчәкләребезне куярга җирдә калмады. Шулаймы? Әлбәттә әзер, минемчә искиткеч матур булды. Сез әфәрин. Һәм бу букет һәрбер интерьерны, кышлар, көнне, салкын көннәрне җылытып торачак. Дуслар, соңгы тукталышка җиттек. Киләсе саатна да нәкъ шул ук вакытта яшьләр тукталышын кара, шулай ук ТНВ YouTube каналына языл һәм безне кара. Киләсе атнага кадәр сау бул. Йөрәгемдә синең өчен саклаган моңнарны. Айлы кичләр, айлы кичләр.